Хайырлы кеш, Интер каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Түбән Камада элекеге пионерлар йорты яңа форматта эшли башлады. Яңартылган үзәк белән Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та танышты. Яндекс.Го кушымтасы аша түләсәң, 2 тапкыр арзанрак була. Җәмәгать транспортында йөрү бәясе кими. Жылыту сезонына әзерлек 2 сентябрьдән шәһәр буенча кайнар су белән тәэмин итү тулысынча туктатылачак. Туганда шәһәр Түбән Кама Бразилия белән дуслык мөнәсәбәтләре урнаштыру турында килешү имзалады. Роботлар белән идарә итәләр, милли ризыклар әзерләргә өйрәнәләр, иҗат белән шөгыльләнәләр. Элекке пионерлар йорты яңа форматта эшли башлады. Хәзер ул Илдус Садыйков исемендәге беренчеләр йорты дип атала. Бу республикада әлегә тиңдәше булмаган өстәмә белем бирү үзәге. Быел бина тулысынча ремонтланган, яңартылган объектны Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов карап чыкты. Балалар һәм аларның остазлары белән аралашты. Беренче сыйныфка баручылар Татарстан рәисен көчле алкышлар белән сәламли. Рөстәм Миңнехановның кулында бүләкләр. 25 бала мәктәп букчасы алды. Ярдәм махсус хәрби операциядә катнашучыларның, шулай күп балалы һәм аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүчеләрнең уллары һәм кызларына күрсәтелде. Беренчеләр йорты балаларны һәм яшүсмерләрне җәлеп итү үзәге. Биредә беренчеләр хәрәкәте һәм дистәләгән остахана эшләп килә. Тавыш яздыру студиясе, медиа үзәк, фитнес-зал, иҗади мәйданчыклар, китапханә. Радмир Биләев Түбән Каманың 60 еллыгына башланган фотокитап тәкъдим итте. Первый экземпляр пришел 60-летия Нижнекамска. Альбом, фотокнига от истории к настоящему. Бу китапханәдә өр-яңа китаплар җыелган, яшьләр яратып укый торган китаплар, татар телендә дә китаплар күп, шулай ук классик китаплар, әлбәттә һәм Бөек Ватан сугышына багышланган әсәрләр дә бар. Яраткан шәһәребезнең тарихына багышланган китаплар да күп бездә. Татарстан җирлегендә яшәүче милләтләребезнең, безнең барыбызның да яраткан ризыгы кыстыбый пешерәбез. Бу остаханәдә милли ризыклар әзерләргә өйрәтәләр. Бүген кызлар кыстыбый пешерәләр. Эшлегендә бәрәңге һәм тары ярмасы. Мондый дәресләр атнага 2 тапкыр үткәрелә. Бу пространствода һәрвакыт ачык булачак. Кемнәр зурлармы, кичкенәләрме, әбиләр дә бу мастер-классларда катнаша алалар. Һәм үзләренең зурлар инде үзләренең талантларын, үзләренең белгән эшләрен балаларга безнең киләчәк буынга җиткерә алачаклар бу йортта. Бу бинаның тарихы 1966 елда башлана. Ул пионерлар йорты булып ачыла. 27 елдан соң аның исеме балалар иҗаты үзәге дип үзгәртелә. 2002 елда бинага Түбән Каманың мактаулы гражданины Илдус Садыйков исеме бирелә. Күп еллар дәвамында биредә балалар һәм яшьләр иҗаты сарае урнаша. Бүген исә яңа тарих бите ачыла. Капиталь ремонттан соң биредә беренчеләр йорты эшли башлый. Менә шушы бинага бик матур итеп ремонт ясалды, һәм җиһазлар белән тутырылды. Һәм без инде ышанып калабыз. Безнең балалар, Түбән Камада яшәүче балаларыбыз, безнең түгәрәкләребезгә, безнең төрле чараларыбызга бик теләп катнашырлар дип өметләнеп калабыз. Рөстәм Миңнеханов яңартылган үзәкне югары бәяләде. Татарстан рәисе билгеләп үткәнчә, балаларның һәр яклап үсү өчен яхшы шартлар тудыру мөһим бурычларның берсе. Бу бинада шундай яшьләр булсын, алдынгылар булсын, һәм һәммәгезгә дә уңышлар. Рөстәм Миңнеханов коллективка китапханә фондын булдыру өчен сертификат тапшырды. Беренчеләр йорты Татарстанда тиңдәше булмаган өстәмә белем бирү үзәге. Аны республиканың башка шәһәр һәм районнарында да ачарга планлаштыралар. Альбина Вәлиева, Илгизәр Нуриев, Интер яңалыклары. Түбән Камага эш сәфәре вакытында Рөстәм Миңнеханов Сөембикә урамында да булды. Татарстан рәисе ярдәме белән тормышка ашырыла торган республика программасы буенча биредә 3 йортны берләштерә торган ишегалдын яңарттылар. Биредә заманча балалар һәм спорт мәйданчыклары барлыкка килде. Яктырту баганалары һәм уңайлы эскәмияләр урнаштырылды. Халык әлеге мөмкинлекләрдән ничек файдалана? Хәбәрчебез күреп кайтты.
Сөембикә урамындагы 9-нчы, 11-нче, 13-нче йортларда яшәүчеләр зур горурлык белән үзгәрешләр турында сөйли. 2000-гә якын кешене берләштерә торган ишек алды тулысынча яңартылды. Рөстәм Миннеханов белән Радмир Биләев территорияне карап чыктылар, балаларга волейбол туплары бүләк иттеләр. Это на всех. Капиталь ремонт безнең ишек алды программасы буенча үткәрелә. Аның кысаларында юллар яңартыла, яктырту баганалары һәм яңа эскәмияләр урнаштырыла. Заманча балалар һәм спорт мәйданчыклары барлыкка килә. Алсу Абзалова яңа тренажерларны беренчеләрдән булып эшләтеп карый. Бөгін Татарстан рейсін күргәдә шат булдык, көтіп алдык. Рәхмәт аңа да бик зур шундый программа белән безгә шундый мотор ишек алды ясаган өчен. Безнең ишек алдына шундый мотор ремонт ясадылар. Без бик сөенәбез, балалар бик шатланалар. Хәзер яхшы инде, бөтенләй условиесе бар, аны балаларга уйнарга. Безгә дә чыгып уйнасак була. 6 ел элек Татарстан рейсы тәкъдиме белән гамәлгә кертелгән безнең ишек алды программасы ярдәмендә Түбән Кама районында 401 ишек алды төзекләндерелде. Эшләр быел да дәвам итә. Белгечләр 55 йорт яны территориясен яңарта. Шуларның 47-се шәһәрдә, 8-е районда урнашкан. Альбина Вәлиева, Илгизәр Нуриев, НТР яңалыклары. Түбән Камалар җәмәгать транспортында юл хакының яртысын гына түләп йөри алачак. Моның өчен юл бәясен Яндекс.Го кушымтасы аша түләргә кирәк. Бу мөмкинлектән 31 октябрьгә кадәр файдаланырга була. Бу очракта билет бәясе 46 сум урынына 23 сумны тәшкил итәчәк. Бу хакта шәһәр мэры Радмир Биләев эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр итте. Яндекс.Го аша юл бәясен түләү өчен кушымтадагы транспорт бүлеген сайлап, кирәкле транспорт төрен күрсәтергә кирәк. Шуннан соң смартфон билгеле бер трамвай яки автобус сигналын тотачак һәм билет сатып алырга мөмкин булачак. Системаның дөрес эшләве өчен телефонда Bluetooth функциясе кабызылган булырга тиеш. Түбән Камада җылылык шелтәрләрен гидравлик сынауның йомаклау этабы 31 августта башланачак. 2 сентябрьдән шәһәр буенча кайнар су белән тәэмин итү тулысынча туктатылачак. Гидравлик сынаулар җылылык шелтәрләрендәге тузган урыннарны ачыкларга ярдәм итә. Бу белгечләргә җылыту сезоны башланганчы җитешсезлекләрне бетерергә мөмкинлек бирә. Быел алар 25%-ка кимегән. Гидравлик сынаулар 11 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу хакта атналык киңәшмәдә Татэнергоның Түбән Кама җылылык шелтәрләре филиалы директоры Илнар Галимҗанов хәбәр итте. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Түбән Каманың тагын бер туганда шәһәре барлыкка килде. Бүген мэриядә Бразилияның Санта-Барбара до Тугурию муниципалитеты белән дуслык мөнәсәбәтләре урнаштыру турында килешү имзаланды. Документ мәгариф, мәдәният һәм спорт өлкәләрендә тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге бирәчәк. Шулай ук икътисади һәм инвестиция багланышларын үстерү өчен дә перспективалар ачыла. Килешү 2 елга төзелгән, киләчәктә аны озайту мөмкинлеге каралган. Прошу приступить к подписанию документа главу Нижнекамского муниципального района Радмира Ильдаровича Беляева и мэра муниципалитета Санта-Барбара до Тугурио господина Жозе Антонио Алвес Донатора. Поздравляю. Түбән Камадан хәрби операция зонасына алгы сызыкта хезмәт итүче якташларга чираттагы гуманитар ярдәм партиясе узатылды. Булар 2 Нива автомобиле, 3 УАЗ Буханка, Газель, Рыцарь бронемашинасы, тәгәрмәчләр һәм башка комплектлаучы өлешләр. Шулай ук фронтка йөк һәм җиңел автомобильләр өчен шиналар, 3,5 мең тонна бензин, исемле посылкалар, азык-төлек маскировка шелтәрләре, ягулык, газ баллоннары һәм плитәләр җибәрелде. Гуманитар йөк Россия армиясының берньюлы берничә бүлекчәсенә тапшырылачак. Шәһәр җитәкчелеге волонтерларга эшләре һәм хәрбиләргә күрсәткән ярдәмнәре өчен шәхсән рәхмәт белдерде.
Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.